Сәлем, дустым! Син жырлы һәм селфилы тапшыру карыйсың. Үткән тапшырулар барсы да шушы сылтама аша Шаян ТВ сайтында видео архивта, дустым. Карыйсың килсә, карап кит. Узган тапшыруда без Әминә Әхметянованың туган телем җырын үеш итеп биргән идек. Һәм килгән видеолар арасыннан без иң-иңнәрен сайлап алдык һәм менә алар, карап үтик. Балам диеп туган телдә әндәшән марка. Әнием дип әнкәем, мин туган телдә әйтәм. Дөньяда иң матуры, ул минем туган илем. Дөньяда иң матуры, ул минем туган телем. Хәзер малайлар һәм кызлар, безнең уртак иҗат җимешебезне без күрә алабыз. Менә ул. Min tog av dig
Дустым, синең бәлки яраткан артистың, яисә яраткан җырың бардыр. Оялып утырма, барсында тот та безнең Шаян ТВ сайтына юлла. Без барсында укып, барсында күз алдында тотарбыз. Һәм киләсе тапшыруда бәлки син яраткан җыр яңгырар. Ә хәзер сезгә йолдызлы өй ише. Һәм онытмыйбыз, дуслар, видеоларыгыз оригинал булсын. Оригинал видеолар гына җырлы селфи тапшыруында күрсәтеләчәк. Сәлам, дуслар, барыгызның да кәефләре шәптер дип уйлыйм. Инде җырлы селфи бик шәп тапшыру һәм сезгә кичкенә генә бирем бирәсем килә. Ул да булса, әссәламу алейкум дип, инде безнең күп кенә бәйрәмнәребез, мәҗлесләребез, шараларыбыз башланып китә. Әлеге җырга кушылып видео язма яздырып җибәрергә кирәк булачак. Хәзерге мизгелдә әйдәгез бергәләп кушылып җырлыйк әле. Очрашып бер күрешүләр, ömrünün bisəkləri, tik uşlaşu mizgilləri, özədir özəklərini. Əssəlamü aleyküm deyib birəmiz qaynar sələm, sizdən bizgə nasib olsun və aleyküm vəssələm. Əssəlamü aleyküm deyib birəmiz qaynar sələm, sizdən bizgə nasib olsun və aleyküm vəssələm. Өй эшен аңлагансыздыр дип ышанып калам, дуслар. Барыгызга таныш булган бик матур җыр. Әлбәттә, инде видеоларны төшергәндә кагыйдәләр һәм Рамил Закировтан махсус киңәшләр турында онытмагыз. Беренче кагыйдә. Селфи үз-үзеңне төшерү. Моны дөрес эшли белергә кирәк. Видеоны горизонталь рәвештә төшерегез. Икенче кагыйдә. Видеоны яктылыкка каршы төшермәгез. Битегез бик караңгы чыгачак. Менә мәсәлән хәзерге кебек. Өченче кагыйдә. Видеоны төшергәндә фон турында онытмагыз. Менә мондый хәлдә калырга мөмкин. Дүртенче кагыйдә. Әти-әниләрегезнең рөхсәтен алгач кына видеоларны безгә җибәрегез. Оригинал булыгыз, җырлап яшәгез, селфи төшерергә онытмагыз. Сау булыгыз, дуслар!